حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر Ислам дине балаларды тәрбияләүгә ифрат зур әһәмият бирә. Балаларыгызга кадер-хөрмәт күрһәтегез, уларды асыл кешеләр итеп тәрбияләгез, ди Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вәссәлам үзенең бер хәдисендә. Тәкъва мәсҗидендә оештырылган мусламан лагере яшь буынга дини әхлакый тәрбия бирүде, дөньяга дөрес караш уятуды максат итеп куйган. لا شريك لك لبيك لبيك اللهم Elhamdülillah Rabbil Alemin yıl hayın bir şu Sivay Qalahının Taqva Məscidi bazasında balalar için lager ötkürəbi. Buna bu yıl da şu lagerde başlayıp verdik. Elhamdülillah Rabbil Alemin 40'a yakın bala keldi. Yani 40 balaları buna şu lagerde qatnaşıp ders birip bir boşunda kubrak dərsimizin məqsədi balalarga ədəb əxlaq öyrətüyə. Yəni ədəb əxlaq bulsa, başqa bütələ yaxşı bular. Şuna görə şundan başlayıb, indi şunu oxutabız, tırışabız, Allah'a şükür, oxutucularımız motor etib, dərs birələr, көңілле etib, şunday motor etib, bu yıl tağla şunu yaxşı Qazan İslam мәдрәсәһендә укучысы 2 кызыбыз килде, улар дәрес бирә. Тәкъва мәсҗидендә практика үтүче студентлар өчен бындай фәһемле лагерьлар ят түгел. Касандыр был кызлар үзләре лә ошондай яйгы лагерьда ял иткәннәр, дин буенча тәүге һабактарда алгандар. Бүген иһә үзләре белгәннәрен балаларга yetkерә. Мин балалар белән инде беренче тапкыр түгел. Аларның хәтерләре бик яхшы. Менә бәләкәйләр белән дәресләрне үткәргәндә яздырмыйбыз, чөнки тиз язып булмый. Тыңлап кына утыралар, икенче көнгә сораганда бөтен җавапларга, бөтен сорауларга җавап бирәләр, шансын. Балаларның шундый тегәле иманлы фитра бар дигән менә шундый әйбер. И алар теге бозылмаган, гөнаһларсыз, шуңа күрә ничектер шундый чиста гына балалар. Шунысы шуй. Яйгы ял алдан төзелгән һәм расланган программа буенча оештырыла. Унда балаларды ислам нигезләре белән таныштыру дәресләре, саф һавалы уеннар, спорт ярышлары, экскурсиялар каралган. Лагерьга йөрүчеләргә бигрәк тә пәйгамбәрләр тарихы дәресе һәм гарәп хәрефләрен өйрәнү охшай ди укытучылар. Балалар бәләкәйдән үк йөрәкләренә халырга тиештәр Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә. Шуның мәнфәһемле. Баласакта өйрәнгән суралар, баласакта өйрәнгән дугалар, улар вот прямо есть хадис бар шундай. У йөрәккә уеп, ташка уеп яһалган һымак кала. Әгәр дә уже улгайгас килһәләр, нәмәгә өйрәнәләр, ул моны песоктан крепость төйдәр, һәм шул кыюлала төшә инде. Шуга иртәрәк килһәләр һәйбәт. Лагерьда кызлар һәм малайлар өчен төркемнәр аерым оештырыла. Дини тәрбия алырга теләүче балаларның ханы быел да аз түгел. Июль башында асылган бер азналык дәресләрдә 35 кыз һабак алга. Әле лагерьга 40-тан ашу ир бала йөри. Мен ошо мәсҗидтә ныгышаны, мен бында беренче елда. Без бында футбол уйнайбыз, аттракционнарга йөрибез. Бunda менин дусларым, агайларым, дустым бар. Улар менен бергә бunda келем. Мен бunda намаз укыйм. Арапча хәрефләргә өйрәндем.
Был лагерь меня бик нык охшап калды. Бездә монда дини белемләр өйрәтәләр, ашнаксылар тәмле бешерәләр. Тәнәфестәрдә төрле уендар уйнайбыз, догалар укыйбыз. Монда öğренгән догалар Ихлас, Ясин, Аят Курси. Балаларга дини тәрбия бирү улларның фарыз бурысы дип өйрәтә динебез. Ошо хакыйкатьтә аңлаган ата-әсәләр мәсет янында оештырылган яйгы лагерга уландарын һәм кызларын елда йөрүтергә тырыша. Гөлнара Рафкат кызы 4 бала әсәһе. Мусулман лагерының әһәмиятен ул югары баһалай. Кызларым шул хәтлем яраталар, шул хәтлем охшаталар, кайтып шул хәтлем эмоциялар белән һөйләйдәр. Менә без шуны өйрәндек, апайлар безгә шуны өйрәтте дип. Без үзебез дә бу ислам дине буенча белемебез хай. Мин үзем әсә булһам да минем белемем хай. Балаларым, ике кызым миңа караганда алданрак яулык ябындылар. Кызларымдан үлгә алып, үзем дә яулык ябындым. Һәм безгә кайтып сәйсергә ултыргас, улар безгә дәрестә үткән нәмәләрен, мен белемдәремне безгә бүлешәләр. Балаларыбыздан без белем алабыз. Мәсет янындагы дини лагерга балалар һәм үсмерләр бик теләп йөри. Араларында лагерга берничә ел рәттән килүчеләр бар. Кемеһеләр тәүгә генә аяк баскан. Бында улар ислам дине турында бик күп файдалы мәгълүматлар ала, сүрәләр ятлай, намаз укырга өйрәнә, хатта ямагат алдында азан әйтергә тәвәккәлләүчеләр дә бар. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Тақуа мәсете янындагы яйгы лагер 2 азнага каралган. Көненә 2 тапкыр туклану оештырыла. Ял өчен сыгымдар тулыһынча багучылар ярдәме менән каплана. Ошо лагерде үткәрү өчен безнең калабызда инде калабызның халкының мусулмандар ситтә калмай, кемдер адык-түлек алып килә, кемдер матур хәлен әйтә, кемдер ярдәм бирә. Әле менә безнең калабызның бер эшкуары 40 мең акча белән ярдәм итте. Менә шул акчаларга без лагерде үткәрәбез, укытабыз, тырышабыз. Шуңа менә бу лагерь Сибай Тақуа мәсҗидендә генә түгел, ул калабызның төрле мәсҗидләрендә үтәргә тиешле дип мин уйлыйм. Чөнки ысынлап та без ошо лагерьдә 94 ел башлаган идек. Шуннан алып токтатканыбыз юк, ел һайын үткәрергә тырышабыз. Аның файдаһы бик зур дип әйтә. Чөнки балага ул яшь вакытта ныграк хиңә, ул ныграк хәтерендә калдыра бит, ул гомер буенда онытмай. Шуңа күрә менә мин ата-әсәләргә мөрәҗәгать итәргә теләйм. Ул бит баланы тудырып кына түгел, анага бит тәрбия бирү кирәк. Тәрбия шул иң беренче булырга тиешле, әдәп, әхлак булырга тиеш. Шул вакытта ул бала ата-әсәсенә гомер буе хезмәт итә, гомер буе ата-әсәсенә ярдәм итәсә бит. Кем ничек ярдәм итә ала, ярдәмгә да мохтаҗ булыр әлбәттә, ярдәм итүгә дә үтенәбез. Шуңа күрә Алла Тәгалә балаларга тәүфик бирһен, әдәп, әхлак бирһен, улар безнең милләтебезнең киләсәк буыныбыз, нәселебез, безнең давамыбыз, шуңа күрә аларга бер тәрбия бирәйек, укытайык. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр.